102-нче иҗат мизгелен без гастрольләр менән башлап ебәрәсәкбез. Алла боерһа, Симферополь калаһында зур гастрольләр сиктәрендә безнең 3 көнлек гастрольләребез булачак. Унан башка без инде Казан калаһында фестивальдә катнашачакбыз, Новокуйбышевск калаһында фестивальдә катнашачакбыз. Һәм инде быелгы театр сезоны үзенчәлеге бар. Ул да булһа, безгә труппага быел яшь артистлар килде. Мәскәү калаһында Щепкин училищеһын тамамлап, 4 ел укып, безгә ниһаять эшкә төштеләр. Инде театр сезонын без 22 сентябрь көндә ачабыз. Мостай Кәримнең Кызырлык спектакле күрһәтеләсәк был көндә. Һәм инде, хөрмәтле тамашачылар, без сезне ошо көндә үзебездә театрда көтеп калабыз. Сакырабыз сезне.